Ниһаять, 7 елдан соң Илмир Низамовның Ринат Харис либреттосына язылган Кара Пулат операсы Кабат Синчурин театры сәхнәсендә куелачак. Опера Идел буе Болгар дәүләтенең рәсми рәвештә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышлана. Премьераны 18 майда карап булачак. Хәзер биредә театрда репетицияләр гөрли. Без әзерлекнең ничек узуын карап, артистларның хис кичерешләре, уйланулары турында сорашырга булдык. Hayırlı gün исәнмесез? Ничек сезнең кәефләрегез репетиция алдыннан? Тырышабыз, әзерләнәбез, менә. Борчыласыңмы? Юк инде, бүгенге көндә борчулар югалды. Тизрәк премьера башлануын көтәсеңме? Ансы да бар. Килеп җитсен дип өметләнеп утырабыз инде һәр көнне. Ничек соң менә җаваплылык тоясыңмы? Бу бит инде премьера дип әйтсәк тә, икенче тапкыр сәхнәгә чыга торган опера. Әйе, чөнки безгә хәтле аны Рузил, Гульнор, Артур, бүгенге көндә Артур белән Денис бар, безнең белән бар, ул бер планка куярга, аны төшереп булмый. Яки тигез булырга тиеш, яки ничектер өстәрәк булырга тиеш. Тырышабыз, Аллага шөкер. Барысына да зур рәхмәт, түземлек, сабырлык өчен. Һәр көнне репетициялар үтә. Барыбыз да тырышабыз. Ләкин бүген сезнең әле гримнарыгыз юк, шулай бит? Гримнарыгыз кайчан булачак? Бүгенге көндә костюмнарга гына ияләшеп, яңадан карыйбыз, нинди булса да детальләр, теге вакытында җырлаганда, биегәндә бер нәрсә дә кылмачаламы микән? Утны әзерлибез, аеруча оркестр белән карыйбыз, нәрсә ишетелә, нәрсә ишетелми. Һәрбер нюанслары шундый кичкенә генә инде. Костюмнарга ияләнеп буламсың? Була, әлбәттә. Анда егетләргә авыррак туры киләдер анда күбрәк. Чөнки аларныкы авыррак, әле шуның белән биергә дә кирәк, бию белән бергәләшеп җырларга да кирәк. Ияләнеп буламы костюмнарга? Мында безвыходный состояние безнең. Чынлап әйткәндә, ат кебек теге тилләп чыгабыз биегәндә. Теге бик җиңел дип әйтеп булмый. Ну, рәхәт, кызык ничектер. Мунча безнең анда бер номер бар, мунча дигән номер. Без шуңа әзерләнеп, как раз теге сәләнеп теге тилләп чыгабыз. Бик яхшы. Димәк, бу рольгә яхшырак кергә ярдәм итә инде. Ну, әлбәттә, минем уйлавымча, режиссерлар уйлап чыгарылган нәрсә ул теге, шулай авыр булсынга дип. Режиссерлар бәлки ишеттер, җавап бирерләр. Чакырмаслар тагын. Сезгә менә шушы спектакльгә ияләнергә авыр булдымы? Авыр булган жок, иткәне мен өнер жолында жүргенемен bunday спектакльдә икенче рет катысып отырмын. Сез татар телен ныклап өйрәнеп бетердегезме инде? Жок, түсінем. Аңлауы авыр түгелме соң безнекеләрне? Авырлау бар, кішкене бір дуындалар бар, бірақ қиынлау, бірақ мен түсінем айтуға болады. Аңламай қалған жерлеріне кім аңлатып жіберә? Перевод ретінде, мен достарым көмектеседі арасында, бірақ та тарихи осындай тұлғалар сөйлескенімізде бір-бірімізбен бөлісіп отырамыз. Біз татар-монголларны ойнаған кебек, менә ул монголларны представляйт, біз татарларны шуңа күрә бергә сөйләшә башлайды. Оңышлар сезгә. Түрімнен қарасаңыздар, өзім қап-қарамын ба? Сколько бы меня гримера, я по-любому темный, такой же. Ничек сезнеңчә әзерлекләр ничек менә бүгенге көндә 2 көннән соң бит инде безнең премьера башланачак. Зур спектакльне куйган вакытта әзерләнү ул соңгы менә минутларга хәтле бара. Безнең дә шулай. Гомумән әйтсәм инде, әлбәттә зур команда эшли. Бит инде сәхнәгә икенче тапкыр куелачак премьера, икенче тапкыр чыга. Кыенракмы бу юлы куярга сәхнәгә? Зур спектакльне куйган вакытта ул гел беренче тапкыр кебек. Ул әзер спектакль булса да, барыбер зур
Эш сырый, зур тырышлык сырый һәм мин бик бәхетле кешемен менә шундый команда булуына. Алар булмаса беренсе дә чыкмас иде шул. Шуңа күрә бу минем өчен чынлап та премьера. 7 ел спектакль өчен ул бик зур ара. Шуңа күрә мин бу спектакльне яңадан кебек карыйм үземдә. Бу состав белән сез канәгатьме? Уйнаулары ничек? Әлбәттә. Әлбәттә канәгать. Беренчедән әйтергә кирәк, монда күп кеше шул 15 елда бар иде. Алар бик яхшы хәтерлиләр, ничек безнең ул вакытта булды. Һәм әлбәттә яңа кешеләр дә бар. Һәм мин яңа кешеләр белән дә бик канәгать. Һәм менә тамашачы ничек кабул итеп күрәбез. Зөфәр абый, әзерлекләр ничек премьер алдыннан? Elhamdülillah, şükür bek dolkunlandırgıç, 7 yıl oynamagıç, hem onun bilen yanadan görüşü, Kara Polat bilen yanadan görüşü, benim için şahsen bek dolkunlandırgıç. Çünkü bu kadigine spektakl değil, bu opera. Hem benim özümle operacılar arasında, onlardan kalışmaşka, onlar bilen bir derecede qaysidir vaqtda onlardan üstünrək də bulurğa tiyişmin, çünki benim vazifam şol, çünki men bu tarixni, məhəbbət tarixin, Qara Polat tarixin söyləyişi kişi bularaq, aqın jirşi bularaq bir də kim bulurğa tiyişdi, şuna görə men bik dolqunlanam. Зөфәр абый, сезнең кебек тәҗрибәле, дәрәҗәле артист кешедә дулкынланамыни ул? Ул дулкынланышсыз артист сәхнәгә чыгарга тиеш түгел, гомумән. Зөфәр абый, сезнең белән бит инде бер сәхнәдә әле менә сәхнәгә яңа аяк атлаган артистлар, япь-яшь артистлар чыгыш ясыймы? Ничегрәк соң әзерлекләре? Искиткеч. Илгиз инде теге хорда җырлаган я бу спектакльдә. Вакытында. Ә менә Илүсә белән мин беренче тапкыр очрашам. Һәм миңа бик ошый. Алар шул хәтле талантлы, аларның шул хәтле бәгырьгә керә торган тавышлары, зыңгылдап торган шундый халык бик яратып карар дигән өметтә калам. Без дә шундый өметтә калабыз, димәк, безнең әле киләчәктә дә менә дигән өметле, шәп, талантлы артистларыбыз бар шулай бит? Җырчы артистларыбыз. Җырчы артистлар. Җырчы артистларыбыз, әлбәттә, әлбәттә. Мощно стоит, мощно. Шире, Пилотов, шире. Кызлар менә киемнәрен салалар бит инде. Кофтаның идеясы буенча, бу безнең дини якларыннан белеп, кешене бит күмгәндә опак кефенеккә төреп бийләр. Һәм кызлар да опак киемдә генә калачак. Бөтен алтыннарын салалар, бөтен киемнәрен салалар. Бу бары тик менә Görgən toş uylab bütün нәрсәне уйлап чыгарган әйбер. Белеп, дини яктан карап, bütün нәрсәсен аңлап. Детальләр бар детальләрендә. Алар бу спектакльдә бик күп.